Юк, минем бер кызда өметем бар иде. Балакай ярты гына курс укып калды. Теге тавышны әйтәм бит, Ходай берсен бирсә, берсен бирми. Икесе дә булса, ул аның белмим инде, ул бик сирәк андый бер. Менә әйтәм бит, бер кызда өметем бар иде. Балакаем бер курс та бетерә алмады. Андый теге теләге булмаган кешене теләп укытып, теләп җырлатып булмый. Артист бит ул сәнгать, ул выживание. Анда әйтәм ич, аның сез аны артына кермәгез, алдан гына карагыз инде. Алдан матур ул. Шуңа белеп булмый, таланты булса эшлисе килми, аның теге булмаганы ниһаять. Менә мин үземнең укучым Энҗе Шәймурзинаны шул стильдә тәкъдим итәм. Әйтәм, менә син Әлфия апаны өйрән. Аның төсе дә бераз охшаган, открытый звук аңарда. Хәзер җырны яратып җырлый башлады ул хәзер, яратып. Теге кемдер теге ялыбрак җырлый, кемдер теге ничек дип әйтим икән, теге тыйнаграк, кемдер кайсы ныграк артык та кылан ташлый. Менә э, шушы стильдә мин Энҗене бераз тәрбиялим инде. Энҗе Шаймурзина шушы стиль бар. Ничек әле исемен оныттым. Түгел, э, бар да кызы. Чулпан, менә Чулпан, Энҗе, алар Әлфия апа стилендәге җырчылар. Открытый звук, шундый татарча тембр, менә андыйлар хәзер бик сирәк шул. Теге әгәр дә микрофон булмаса, менә бу заманда, аларның аларның тавышлары 3 метрга да китми. Алар тавышсызлар. Ул күкрәк тавышы булырга тиеш нидә. Мин гел сәхнә әйтәм. Менә татар тембры ул Әлфия Авзалова, Хәмдә Тимергалиева, Хания Фәрхи, менә шушы стиль. Татар татар тембры. Мин үпкәләтәсем килми классик классик җырчыларында, чөнки э, алар шундый тавыштан туганнар икән, әлбәттә, алар инде эстрадный җырчы була алмыйлар. Алар икесе югәнеш. Мин, мин әлбәттә үземнекен генә э, санлыйм, үземнекен генә исәплим. Мин һәм башкаларны хөрмәт итәм. Күрә бу бит инде конкурс, классик җыр конкурсы түгел. Мин дә бармыйм да, тыгылмыйм да, чөнки ул минеке түгел. Аны мин дә бернәрсә аңламыйм. Менә үзебезнең татар эстрадасы ул. Татар кем бар, менә шушы ул. Э, Василова. Нәфисә. Нәфисә Василова. Что син? Ә Зәлилә сезнең менә быел концерт. Зәлилә менә дөрес әйттегез. Рузилә. Рузилә. Ну, теге әле үзен түгел, исемен дә таба белми үзенә үзе. Менә кеше бездә бит шулай. Башта бездә сәхнәгә чыкмаган, ул үзенә псевдоним эзли. Кием эзләми ул, псевдоним эзли. Ул уйлый псевдонимын кеше китә дип уйлый аны. Менә бу балада инде ул бала теге ничек дип әйтим, күрәсен күргән инде. Инде уже проблемаларга бәйләнеп алган бала. Ну, белмим, менә мин шушы, әгәр дә мөмкинчелегем булса, мин шушындый балаларны хөкүмәт тарафыннан нигә алыр идем на попечительство.